Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Ташландык фермаларда кулланылмый торган җирләрдә газга тоташтыру мәсьәләсе дә читтә калмады. Если мы здесь собрались, мы какой-то рецепт должны найти. Эшмәкәрләргә эшләү уңайлы булсын өчен нәрсә җитми? Гөлназ Сәйфетдинова репортажында. Аналыкны лаеклы ялга озаттылар. Бүгеннән телевидение өчен яңа чор башлана. Цифрлы киләчәк хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Birinci İlahiyat Forumu. Naçar нәрсә сәләфчилек күрешләре. Bulgarda uzgan fənni jiyində nindi dini problemlarını күтәрделәр. Bulgardan Айзат Шаймарданов. Президенттан премия. Алла рәхмәтемне белдерәм. Сезгә бик зур рәхмәт. Дәүләт бүләге кемнәргә бирелде? Тантанадан Фәрүзә Мәҗитова. Газга тоташтыру өчен бер ай кирәк, ташландык фермаларны тыргызып эшли башлыйм дисәң, елда җитми. Бүген эшмәкәрләр үз моң-зарын уртага чыгарып салды. Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрлек буенча совет утырышында. Анда 200дән артык эшмәкәр, депутатлар, министрлар, район башлыклары катнаша. Проблемаларны хәл итү юлларын Рөстәм Миңнеханов үзе тәкъдим итә. Лучше всего ситуацию оценивают предприниматели Сармановского, Балтасинского, Тюлечинского. Әтнә Лениногорск апаста эшлекле мөхитне начар дип бәялиләр. Табыш кими, аренда кыйммәткә төшә, штраф зур, административ киртәләр күп. Тикшерүләр генә кимәгән. Бу эшмәкәрләрне сораштырып ясалган нәтиҗә. Республикада 36 меңнән артык предприятие ачылса, 34 меңе ябылган. Деловая активность – это важный фактор, но надо полностью видеть всю картину. Нам очень важно, сколько рабочих мест, где изменилось, какая выработка на работающих. Вот, более глубокий анализ надо делать. Юлда торган киртәләрнең кайберләрен аерым карадылар. Являясь потребителями газа и Без үзебезнең кибет чәчтәрәш ательеларны җылыту өчен газ ягабыз. Һәр сезон саен аны яңадан тоташтыру өчен документ җыярга кирәк. Тиз генә башкарып чыгам димә, эшлисе урынга шуның артыннан йөрибез. Газ хезмәте җитәкчесе залда иде, куркынычсызлыкка зыян китермичә бу эшне гадиләштерергә вәгъдә итәләр президентка. Может быть, нам синхронизировать надо, чтобы вся работа была в электронном виде. Ташландык фермалар һәм кулланылмый торган авыл хуҗалыгы җирләрен әйләнешкә кертүдә авыр икән, аларны тыргызып эшләргә теләүчеләр каршылыкка очрый. Деньги вложили, но я не могу взять не только кредит под залог этого строения, но и не могу получить кредит на покупку скота, так как у меня нет документов, подтверждающих право собственности. Сезнең тыңласак, ел ярым артыннан йөреп, аннан соң бер нәрсә дә булмый. Значит, это бесхозные вещи, которые разрушенные, там и крысы, и все. Значит, если есть люди, которые готовы взять, надо найти законный путь, как это сделать государственным и отдать. Мы же не ставим задачу заработать денег. Мы ставим задачу их узаконить и дать этим людям. Кадрлар кытлыгына да тукталдылар, мәшгульлек үзәкләренә эш эзләп түгел, пособие артыннан гына киләләр диләр. Нам надо готовить специалистов. Друг у друга людей перетаскивать, это не очень красиво. Когда у нас будет количество специалистов достаточно, каждый год мы будем готовить, значит, вот этого безобразия будет поменьше. Мәшгульлек үзәкләрендә оешма җитәкчеләре дә бу эштә катнашырга тиеш. Мәсьәләне махсус төркем өйрәнәчәк, белгечләр әзерләүче кыска курсларга да өмет зурдан. Гөлназ Сәйфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Россиянең 21 төбәгендә бүген аналогны сөндереп цифрга күчтеләр. Хәзер телевизордан 20 каналны бушлай югары сыйфатта карап булачак. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов илнең цифрлы үсеш министры урынбасары Алексей Волин белән сөйләште. Цифрлаштыруны арттыру, цифрлы телевидениегә күчү кыенлыклары, тармактагы башка мөһим мәсьәләләр хакында фикер алыштылар. Исегезгә төшерәбез, цифрга күчү өчен Татарстан президенты аскермлеләргә компенсация билгеләгән иде. Шул рәвешле бүгеннән телевидение өчен яңа чор башлана. Россиядә цифрга күчеш төгәлләнде. Яңалыкка соңгы булып илнең 200 төбәге кушыла. Алар арасында Татарстан да бар. Безгә 60 ел хезмәт иткән аналыкны лаеклы ялга озаттылар. Цифрлы киләчәк хакында Рәмзилә Гафиятуллина.
Хуш аналог. Татарстанлыларга ул 60 ел хезмәт күрсәткән. Без аны лаеклы ялга озатабыз дип шаярта җитәкчеләр. Бүгенге вакыйга тарихи үсешнең яңа чорына күчәбез. Бу исә ышанычлы җиһазлар һәм югары сыйфат дигән сүз. Татарстан белән бергә яңа чорга 2 дистә төбәк атлый. Яңа ришеләре бүген тагын 39 миллион кешегә кагылды. Шуның белән Россиядә цифрага күчү эшенә нукта куйдылар. Һәр канал өчен зур бер тапшыргыч аналог телевидениесе менә шулай эшли. Цифра исә күпкә җинаграк. Әйтик, менә бу тапшыргычка 10 федераль канал сыйган. Цифрлы телевидение югары сыйфат белән дан тота. Хәзер мондый мөмкинлек иң ерак авылларда яшәүчеләрдә дә бар. Җирле телеканаллар әлегә искечә эшләвен дәвам итәчәк. Аннары цифрага. Начиная с ноября месяца один из каналов. Ноябрьдан ОТР, ягъни Россиянең иҗтимагый телевидениесендә төбәкләрнең үз эфир сәгатьләре барлыкка киләчәк. Бу көненә 5-6 сәгать дигән сүз. В течение суток волонтер с вами созвонится. Телефоннар шалтырыйлар, киңәш сорыйлар. Кайнар линия операторлары бу көннәрдә тәүлек буе эшли. Кайбер кеше кабельный телевидениедә барып сораштыралар. Аларның отключаться итәме, итмиме? Күбесе инде пожилой кешеләр безнең әби бабайлар инде компенсация киләме, килмиме? Матди хәле авыр булганнарга приставка сатып алу өчен акча каралган. Антеннаны киләү белән авырлык туса, волонтерлар ярдәмгә килергә әзер. Каршыдалар, озаталар, ашаталар. Менә әбиләр, бабайлар, әйтегез, утырыгыз, чәй эчәбез, дигеләй булай сөйләшәбез бик күп алар белән. Республикада аларның саны 2000 Алексей Волин алар белән дә очрашты. Бу тема иярчен телевидение абунәчеләренә сыйфатлы сурәт вәгъдә итә. Казанда резерв телепортны кулланышка тапшырдылар. Аңа исә җил дә, буран да, профилактика эшләре дә куркыныч түгел. Рәхәтләнеп карагыз. Рәмзилә Гафиятуллина, Вадим Илларионов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Сигнал иң ерак һәм кеше аз яшәгән урыннарга да барып җитте. Мәсәлән, Буа районының Яңа Тинчәле бистәсендә нибары бер генә гаилә көн күрә. Шуңа да карамастан социаль яклау органнары йортка кабель сузып махсус приставка сатып ала. Аларның шатлыгын без дә уртаклаштык. Утын ярып учак ягалар, Казанда бытка пешерәләр. Валерий Кузнецов йортында һәр иртә шулай башлана. Бу Яңа Тинчәле бистәсендә яшәүче бердән-бер гаилә. Я люблю такие деревеньки. Мин тынычлык һәм табигатьне яратам. Шуңа күрә яшәү өчен әлеге урынны сайладык. Валерий лаеклы ялда күптән түгел хатыны белән тавык һәм кәҗәләр үрчетә башлыйлар, җәен яшелчә үстерәләр. В лес ходим за дровами. Утынга, урманга барабыз, тавыклар, кәҗәләр белән мәш киләбез, тыныч, рәхәт. Мәшәкатьле көннән соң телевизор карарга яраталар, әмма элек бары тик 2 канал гына күрсәткән. 2 канала показывал и все. Надоело его смотреть. Спутник иярченле телевидение урнаштырам дип кредит алырга җыйналар. Хәтта моны белеп алган социаль яклау органы хезмәткәрләре ярдәм итәргә була. Кабель сузып приставка сатып алалар. Когда мы приехали к Валерию Федоровичу, Бер килгәч хәлләре белән кызыксындык. Спутник тәлинкәсен алырга акчасы юк иде. Социаль яклау органнарына мөрәҗәгать иттек. Бүген инде 20 канал күрсәткән гаиләдә бер мәсьәлә хакында гына бәхәс чыга. Сериал яисә яңалыклар караргамы? Буа районыннан Айгөл Бәдретдинова, Наталья Смирнова, Айрат Насрулов, Яңа гасыр каналы. Аналогтан цифрга күчү буенча сорауларыгыз калган икән, Кайнар элемтә телефоны эшли. Экранда күрсәтелгән Кайнар линия номерына шалтыратып була. Номерны экраннарда күрәсез. 8-222-87-16. Татарстан балалар бакчаларын күп төзүче үрнәк төбәкләрнең берсе. Бүген бу хакта Дмитрий Медведев демография һәм сәламәтлек саклау буенча илкүләм проектларны тормышка ашыруга багышланган киңәшмәдә билгеләп үтте. Анда президент Рөстәм Миңнеханов видео элемтә аша катнаша. 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәр балаларны бакчаларга урнаштыру өчен быел да бюджеттан 65 миллиард сум акча бүленгән. Сәламәтлек саклауда төп максатларның берсе йөрәк кан тамырлары авыруларыннан үлемне 2024 елга кадәр күпкә киметү. Моның өчен 12 миллиардка якын акча бүленеп биреләчәк. Шулай ук ФАПларның саны һәм күчмә медицина комплекслары артачак. Республика бюджетының социаль ихтыяҗларга дигән чыгымнары узган ел белән чагыштырганда 5 миллиардка диярлек артачак. Ул күп балалы, аз керемле гаиләләргә ярдәм, бала тәрбияләү өчен бирелә торган пособие түләүгә тотылырга тиеш. Бу хакта бүген Татарстан дәүләт советының социаль сәясәт комитетында хәбәр иттеләр. Утырышта тагын бер мөһим мәсьәлә күтәрелде. Киләсе елда медицина иминияtenә дә 58 миллиард сум акча бүлеп биреләчәк. Күпчелек өлеше яман шиш белән авыручыларны дәвалауга, нур терапиясенең яңа ысулларына һәм медицина хезмәткәрләренең хезмәт хакларын арттыруга тотылачак. Шулай ук чыгымнар паллиатив ярдәм чараларына да каралган.
Мобиль сырхаухана сезнең районда күчмә медицина комплексларының Татарстан районнары буйлап хезмәт күрсәтүе дәвам итә. 14 октябрьдән 20-сенә кадәр алар Буа, Аксубай, Минзәлә һәм Әлмәт районнарында эшләячәк. Анда лор, күз табибы, травматолог һәм башка белгечләргә күренергә мөмкин. Татарстанда бүгенгә мондый мобиль комплекслар инде 4000-гә якын кешегә медицина ярдәме күрсәткән. Бүген электричкаларда йөрү бәясен күтәрделәр. Хәзер билет күпме торачак? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан карагыз. Йортсызларга турыр урын, ауруларга тернәкләнү үзәге, төрле милләт балаларына белем йорты. Бу һәр хәйрия проектының башында аерым бер шәхес тора. Бүген аларны Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Казан Кремлендә республиканың гражданлык җәмгыяте үсешенә өлеш кертүчеләрне тәбрикләделәр. Алар кемнәр алган? Тантанадан Фәрүзә Мәҗитова. Кадерле дуслар, сезгә актив гражданлык позициягыз, республика тормышында катнашуыгыз өчен Алла рәхмәтемне белдерәм. Сезгә бик зур рәхмәт. Президент рәхмәте залда утыручы 8 кешегә. Председателю Общественной палаты Республики Татарстан Фомину Анатолию Алексеевичу. Анатолий Фомин, Гүлзада Руденко, Марина Хухунашвили һәм мохтаҗларга ярдәм кулы сузучы оешма җитәкчеләре. Благотворительный фонд «Дети ДЦП» обеспечивает функцию организации лечения детей-инвалидов. Шолының тернәкләнү үзәгенә йөрүче ДЦП диагнозлы балалар үзләре язган әсәрләрне сәхнәләштерә. Кырымда узган халыкара фестивальдә җиңеп кайттылар. Видя каждый день ребенка, мы знаем его проблемы. Безнең үзәктә балалар иҗат белән яшим. Без аларны көн сайын репетициягә чакырабыз. Аларның проблемаларын күрәбез, бер бөтен булып яшибез. Казанда йөр җирсез калучыларны тернәкләндерү үзәге үз канаты астына ала. Эш белән дә, кием салон белән дә тәэмин итәләр. Бу эшне башлап җибәрүче Азат Гайнетдинов та залда. Гүлзада Руденко республикада туган якны өйрәнү музейларны халыкка таныту өлкәсенә зур өлеш кертүче. Алабуга музей тыюлыгын 17 ел җитәкли. Монда җәй, көз, кыш, яз чаралар даими уза. Эштән курыкмыйча, эш булганга рәхмәт әйтеп эшлисе килә. Тагын бер кат лаеклы бүләкләрегез белән тәбрик итәм. Барыгызга да исәнлек, бәхет, эшегездә зур уңышлар телим. Әлеге премия 5-нче тапкыр бирелде. Ул махсус конкурс нигезендә билгеләнә. Президентның рәхмәт сүзләре белән бүләкләнүчеләр акчалата премия да алды. Аның күләме 250 һәм 400 мең. Аны бүген ирешелгәннәрне киләчәктә тагын да камилләштерү өчен тотачаклар. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов Тасыр оешуга 100 еллыгы медаленең нинди булачагын раслаган. Бу хакта указ рәсми сайтта урнаштырылды. Медаль 925-нче пробалы көмештән 32 мм диаметрда эшләнә. Алгы ягында республика картасы, ортада Татарстан дип язылган. Арткы ягында Тасыр төзелүгә 100 ел дигән язма. Медальнең барлык кабарынкы элементлары 999 пробалы алтын белән йөгертелгән. Төркия белән Татарстан арасында товар әйләнеше 1 миллиард долларга кадәр артырга тиеш. Бу хакта Төркиянең Казандагы яңа генераль консулы Исмәт Эрикан журналистлар белән очрашуда белдерде. Әлегә булсан 314 миллион доллар. Шулай ук Исмәт Эрикан Төркиянең генераль консуллыгына кергән республикаларда да булып кайткан. Әлегә консул тәрҗемәче ярдәме белән аралаша. Татарстандагы дәүләт телләрен белмәү турында ачык әйтте, әмма өйрәнергә исәбе барлыгын да сызыклады. Bir yandan Чит телләргә килгәндә мин булгар телен беләм. Ул миңа русчаны үзләштерергә ярдәм итсә, төрек теле татарчаны өйрәнгәндә булышыр дип өметләнәм. Татар дини мирасын өйрәнергә белгечләр җитмәй, радикализмга каршы көрәш һәм дин галимнәренә кытлык. Бүген Булгарда ачылган Россия мөселманнарының илаһият мирасы беренче фәнни җыенында шундый мәсьәләләр күтәрелде. Монда Россия һәм чит илдән 400 галим катнаша. Беренче илаһият форумының нәкъ менә Булгарда үзенә күрә бер символик мәгънәгә ия. Бу Ислам академиясе булганга гына түгел, шунда инкыйлабка кадәр татар дин галимнәре үзләрен күп очракта Әл-Булгари дип атап йөргән. Әйтик, мисал өчен 30 имәни Әл-Булгари. Коръәннән башланган эш хәерле була. Айруча беренче фәнни җыенда Булгар Ислам академиясендә 400 кеше, гади студенттан башлап доктор, академик һәм дәүләт оешмалары вәкилләренә кадәр. Мы приветствуем всех участников и гостей.
төп мәсьәлә экстремизмга каршы туру диләр. Прежде всего, это... Ялган дини радикализмны кисәтергә һәм аңа каршы көрәшергә кирәк. Масса күләм мәгълүмат чараларында аны еш кына ислам дине белән бәйләп сөйлиләр. Бу дөрес түгел. Экстремизмга каршы көрәш алымы Татардагы инкыйлабка кадәр булган дини хезмәтләрне күтәрү. Мен özüm cedicilik turunda doktora dissertasiyası yasadım. Türk галиме Анкара университетының профессоры Ибрахим Мараш 19-20 гасырларда татарлардагы җәдидчелек һәм кадимчелек хәрәкәте мәсьәләләрен өйрәнгән. Саф татарча сөйләшә. Naçar nerse selefçilik görüşleri, radikalizm diyenlerse. Hem şu radikalizm boyunca kaybır yaşlarının ateizme, deizme hem apateizm diyen dini bir taraflık diyen nersege yönelişleri. Тагын бер сорау, борынгы дини мирас аз өйрәнелгән. Шул ук мәрҗәни хәзрәтләренең 90% да тикшерелмәгән. Кадрлар кытлыгы үзен нык сиздерә, чөнки биредә телне генә белүдә җитәрлек түгел, тарихны белүдә җитәрлек түгел. Килә торган буыннарга аларны аңларга и кирәкле булган, файдалы булган фикерләрне безнең мәдрәсәләребезгә, университетларыбызга, китапларыбызга аларны кертү. Болгар Ислам академиясе татар илаһиятын күтәрергә ярдәм итәчәк инде быел 6 шәкерт доктор исемен алды. Булгардан Айзат Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Яңа гасыр каналы. Галескар Камал театры Румыниягә китте. Артистлар бу илдә беренче тапкыр алар Бухарест шәһәрендә халыкара бульвар фестивалендә катнаша. Камаллылар иртәгә анда Ион Фоссе әсәре буенча куелган җәйнең бер көнендә спектаклен тәкъдим итәчәк. Ни өчен нәкъ шул тамашаны сайлаганнар? Юлга кузгалганчы хәбәрчеләрбез сорашты. Жылы бу пәлтәне алсам үссе булыр минемчә. Шуңа күрә бәлки берәр куртка алыргадыр. Белмим дә. Лейсан Файзуллинага борчыласы юк. Румыния башкаласы Бухарестта җәйгечә һава торышы каршы алачак. Артистларны 25 градус җылы көтә. Европага бару һәр вакытта инде шундый күңелле хәбәр. Күңел күтәренке, күңел белән, күтәренке настроениялар белән шунда барабыз инде. Камаллар беренче мәртәбә Бухарестта халыкара фестивальдә катнаша. 15 октябрьдә Фәрит Бикшәнтәев куелышында җәйнең бер көнендә спектаклен уйнаячаклар. Ул юкка сайланмаган. Аны 14 Нәүрүз халыкара театр фестивалендә катнашкан румыннар яратып кала. Хатын-кызлар язмышы турында хатын-кызларга багышланган фестиваль дип әйттеләр инде аны. Безнең спектакльдә бит төп героиня, анда хатын-кызның шундый ялгызлыгы, бәхетсезлеге, менә шушы турында спектакль. Фестиваль көннәрендә шулай ук әдәби укулар, төрле күргәзмәләр үткәреләчәк, экскурсия, очрашуларга да вакыт табарга уйлыйлар. Шул исәптән Румыния татарлары белән аларның саны 60 меңгә кадәр җитә. Үз җәмгыятьләре бар. Татар диаспора безне бик көтә, безне алар шәкертләр, безне алар белән була очрашу. Һәм без берничә номер тәкъдим итәбез. Камаллар Казанга 18 октябрьдә кайтачак. Гөлназ Гынятова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бухарестта Камал театр труппасы белән безнең төшерү төркеме дә бар. Аларның фестиваль ачылышыннан репортажын без иртәгә күрсәтергә планлаштырабыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытла рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Лазерная коррекция зрения 18 тысяч рублей за 2 глаза. Офтальмологическая клиника «Күзләр». Телефон 295 94 50. Канавто увеличил выгоды на автомобиле «Лада» до 205 тысяч рублей. Успейте обменять свой автомобиль и стать владельцем новой «Лада» от 4900 рублей в месяц. Канавто, Сибирский тракт 48. Приглашаем специалиста водохозяйственной отрасли на выставку и конгресс «Чистая вода» с 17 по 19 октября на Казанской ярмарке. Приглашаем ветеранов труда на внеочередное льготное зубопротезирование. Бутлерова, 16. ОАО «Сетевая компания» предлагает присоединение к электрическим сетям через интернет. Зайдите на сайт gridcom-rt.ru и оставьте заявку в личном кабинете. gridcom-rt.ru. Удобно, быстро, надежно. Güzel Urazova, İldar Hakimov sizning şəhərdə. 4 oktyabr Ijevsk, 5 Берев, 6 Екатеринбург, 7 Челябі, 8 Тюмень, 9 Тобольск, 10 Нижневартовск, 11 Нефтьюганск, 12 Ноябрьск, 15 Сургут, 16 Нягань. Ихтибар. Фармлен даруханәләрендә 10% феноменаль кэшбэк. Ташламалар саклана. Кил, сатып ал. Фармлен белән экономияле. 23 октябрьдән 28-на кадәр Казанда 3-нче Шымбай фест халыкара курчак театрлары фестивале уза. Фестивальдә Россия һәм чит ил театрлары тарафыннан иң яхшы курчак спектакльләре тәкъдим ителә. Güzel Urazova
Уразова, Ильдар Хакимов сезнең шәһәрдә. 4 октябрь Ижевск, 5 Пермь, 6 Екатеринбург, 7 Челябе, 8 Төмән, 9 Тобольск, 10 Нижневартовск, 11 Нефтьюганск, 12 Ноябрь, 15 Сургут, 16 Нягань. 18-19 октябрь Татар дәүләте Куурчак театрында өлкәннәр өчен музыкаль спектакль премьерасы Әлфия. Халкыбызның бөек җырчысы Әлфия Абзалованың якты истәлегенә багышлана. Режиссер Илгиз Зәйниев. Хөрмәтле авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре. Фидакар авыр хезмәтегез, кырлардан җыйган уңышларыгыз, мул өстәлләребез өчен мең рәхмәт сезгә. Һөнәри бәйрәмегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. 26 октябрь, Казан, Пирамида. Үткәннәр сагындыра. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сүзне Гайнәчнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан, Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча температура көньяк-көнчыгышта Бугылма Баулуазна кайда яңгырлы 11 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама Яршалла Алабугада сүрән көн көтелә, яңгыр явачак 6 градус җылы. Төньякта Актаныш Шәгерҗи Менделеевскида яңгыр, температура 7 градус җылы. Төньяк-көнбатышта Арча Кукмара Болташта урыны белән яңгыр 6 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар буай Чүпрәлдә шулай яңгыр явып үтәчәк, җылылык 12 градус. Чистая Нурлатмамада Чирмешан халкын явым төшемнәр көтә, 10 градуска кадәр җылы булачак. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Бөтен гаилә өчен Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмнарны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эчәргә була. Чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциясенең кирәге калмый. Башкалабыз Казанда да яңгырлы, 7-9 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%, җирнең магнит кыры тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Green Truck комплексы ул сау һава белән янәшәдәге елга. Ул Совет районындагы хокук саклау академиясе тукталышына кадәр 5 минут. Ул әзер һәм төзелүче йортлардагы фатирлар белән отышлы бәяләр. Юйтыгы шалтыратыгыз 233-03-03. Ваши дети растут, и ЖК «Грин» тоже. Трехкомнатная от 67 тысяч рублей за квадратный метр. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните в ЮИТ 233 03 03.